Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бүген безнең программада Якутия татарлары яшәеше. Һәрбер төбәкнең үз йөзе, үз күрке. Менә Якутский дигәндә чынлап та татар милләтенә хезмәт итүче лидерларның берсе ул Анатолий Михайлов. Оренбург мөфтие Әлфит Шариповка 50 яшь. Әле менә докторантураны тамамлап Болгар Ислам академиясендә 2 ел укып чыктым. Хәзер Аллаһ насип итсә, анда защита көтелә минем язган диссертациям. Воткинск шәһәрендә балалар өчен мөселманнар лагере. Балалар бик тырышып укыйлар, яратып укыйлар, ышалталар. Үземә дә бик ошый балалар белән эшләргә, балаларны бик яратам. Әлхәмдүлилләh. Мин бик шат шундый лагерьлар булуына. Тагын чакырсалар тагын килергә исәптә, иншаллах. Татар кино берләшмәсе Әмирхан Еники әсәрләренә нигезләнгән фильм төшерә. Әмирхан Еникине гомән менә ул әлбәттә фәлсәфи язучы, сурәтле тел белән яза, аны киносценарий итеп эшләү шактый кыендыр. Монда бит аның эш хикәясе алынган. Һәм эш хикәяне тоташтыру өчен сценарист яңа сценарный юллар тапкан. Саха Якутия Республикасында гөрләп узган Татарстан көннәре тарихка язылды. Бу көннәрдә анда безнең төшерү төркеме дә эшләде. Якутиядә 8 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Күркәм гамәлләр кылып, үзләрен танытып яшиләр алар. Татарстан Республикасы белән элемтәләре ныклы. Билгеле, без һәр сәяхәтебездә татарлар белән очрашуларга аерым игътибар итәбез. Аларны нәрсә борчый, нинди яңалыклары бар? Барысы хакында да Лейсинә Сәдретдинова сөйләр. Һәрбер төбәкнең үз йөзе, үз күрке. Менә Якутский дигәндә чынлап та татар милләтенә хезмәт итүче лидерларның берсе ул Анатолий Михайлов. Анатолий, әйтегез әле рәхим итеп, менә ни өчен сез нәкъ менә татар милләтен күтәрүгә алындыгыз? Нәкъ менә милли эшләр белән шөгыльләнәсез? Мен Якутияга инде килгән вакыт 26 ел, монда гел турабыз инде Якутиядә. Алдан килдек, монда 600 километрда бар город Алекминск. Анда бик күп татарлар тора, татар урамы да бар. Исеме татар урамы. Анда татарлар бик матур тора, өйләре бик әйбәт. Конечно, мен анда турдым 18 ел, эшләдем, разные җирдә эшләгән булганда. И городта эшләдем, үзем бизнес ясап инде эшләдем. Ну, конечно, biz татарча сөйләшкәнек, әби булганы, 40 әби кергәне, вакыт булгач сөйләштем гөләнем белән. Аннары аның белән тагын кеше керде, тагын татарлар кергәне. И шундый әйткәндә идея керде, давайгыз сабантуй ясыйбыз. Менә шулай итеп ул милли тормышка аяк баса. Сабантуйлар уздыралар, татар халкы берләшә, байтак кына чаралар уза, аларны таныйлар. Бүген инде Анатолий Якутский шәһәрендә яши, үз эше бар. Милли чараларда актив катнаша, эшмәкәр буларак та ярдәм итә. Билгеле инде менә милләт язмышы дигәндә, минем юкка гына кулымда менә бу бизәкле түбәтәй алынмады. Сез менә шушындый кызыклы проектларда уздырасызлар. Сөйләп китегез әле, нәкъ менә әлеге проект турында нәрсә бу? Бу кыйгаздан ясаган түбәтәй. Ну, если монда карасагыз, быел безнең татар көйләре монда Якутиядә бара. И теге елны без Якутия белән Татарстанда булдык. Монда язылган Якутия, Татарстан, дружба. Монда центрда тора безнең туган як герб инде. Туган як безнең татар общественная организация эшлибез. 1100 шундый түбәтәй, аны инде посвятили 1100-летие принятия ислама инде. И шулай җыела, монда 3 размер инде. Бик матур була.
Әлеге түбәтәйләрне алар Якутияда узган Сабан туйда тараттылар. Быел белгәнегезчә Якутияда узган Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәрендә Сабан туйда гөрләде. Мондый зур масштаблы бәйрәм беренче тапкыр диделәр оештыручылар. Анда Татарстан Республикасы президенты да катнашты. Бу хакта җиткергән идек. Сабантуй монда беренче мәртәбә республиканского такого значения инде үткәрәбез. Монда беренче мәртәбә без монда. Илек вакытта тегендә без аны эшләдек. Хәзер вот монда бу тирәдә кая якутлар үзенекен милли байрамны исәп үткәрәләр. Вот бергәләп, значит, якутлар, сахалар, татарлар бүген вот бу тирәдә без Сабантуйны үткәрәбез. В Якутии более 130 национальностей живут представители. Вот, живем мы очень дружной семьей. Татары, представители у нас живут в Якутии. У нас есть татарская община Туганьяк. Вот. Представители Туганьяка мои большие друзья. Вот. Мы с ними проводим все мероприятия наших праздников татар. Вот. И Сегодня Сабантуй. сегодня особенный день. Наш братский народ сегодня представляет татары дни Республики Татарстан, Республики Якутия, да? Для нас это двойной праздник. Мы воочию посмотрели, вкусили, что такое Сабантуй. Вот слышим прекрасные мелодии, очень хорошо танцуют, да? И кухню вот впервые у нас народ Якутии пробует вот национальную кухню татар, наших братьев, да, татарскую кухню. Вот всем очень понравилось. Так что я думаю, все еще впереди, и мы с удовольствием ждем вас еще раз. И ждем вас не только летом. Приходите к нам зимой. Тогда вы откроете внутренний мир якутян для себя. Спасибо. Ладно. Большое Привет нашим братьям в Татарстане. Всегда ждем. Лейсана Садриддинова, татарлар, Саха, Якутия. Казахстан шигендә урнашкан татар авылында туа. 10 диплом иясе Россия университетларыннан тыш чит ил уку йортларында да белем ала. 4 бала атасы. Сүзебез Оренбург өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте рәисе Әлфит Шәрипов хакында. Бу көннәрдә аңа 50 яшь тулды. Музыка коралларында уйнаучы һәм балаларның уңышларына сөенеп яшәүче Оренбург өлкәсе мөфтие Әлфит Шәриповның гаиләсендә безнең хәбәрчеләребез булды. Туып үскән җирем Иләк районы, Оренбург өлкәсе, Әзүркей авылы. Ул Әзүркей авылы бер матур җирдә урнашкан. Безнең кырыйда гына Иләк елгасы ага. Иләк елгасыннан соң хәзер инде Казакстан җирләре, бу якта безнең анда кумлык, шүллек, ул кумда мин балачакта дияләр йөриде. Татар мәктәпләреннән олы шәхесләр чыкканы да сер түгел. Озерки мәктәбендә татар теле фән буларак әле дә укытыла. Димәк, горурланырлык милләттәшләребез алда әле. Менә хәзер вакытта халык арасында балага имеш рус телен өйрәтергә кирәк, анара уку кыен була ди. Миндә 10 диплом хәзер вакытта. 10 дипломны да мин татар мәктәбен бетереп 8 класс татарча гына сөйләшеп, татарча гына укып килеп, 10 җирдә диплом алырга, берсе красный диплом, бу әйтик урысча әйткәндә комачаламады, мишәт итмәде. Дини белем алу да 30 ел элек Оренбургның Сания мәдрәсәсенә укырга керү белән башлана. Хусейн мәдрәсәсен биткәч мин Ливиягә киттем укырга, столица Триполида мин укыдым, анан кайткач мин Казандагы 1000 еллык ислам динен кабул итү югары мәдрәсәне тамамладым. Анан соң Россия Ислам университетын Уфада тамамладым. Анан Оренбург университеты, анда юрист. Анан инде кандидатский мин якладым. Оренбург өлкәсе мөфтие Әлфит Шәриповны эштә дә, бәйрәмнәрдә дә еш күрәбез. Гаилә әгъзалары ниләр белән кызыксына? Балалары кем булырга тели? Дин юлын сайлыймы, башканымы? Иң кече гаилә әгъзасы кем ул? Җавапларны гаиләдә эзлик. Зөлфия Шәрипова, Оренбург кызы, педколледжка укырга кергәч, нәкъ менә анда беренче тапкыр татар телен өйрәнә. Оннан бу уку йортында соңрак Аграр университетының экономик факультетында кызыл диплом белән тәмамлый.
Мәдрәсәдә дә белем ала, шунда ук эшли дә башлый. 44 yaşımızda endi yaşımda endi Камил деген малай туды, Аллага шүкір. Зур кызыбызга 21 яш, икенче кызга 19 яш, малайга 14 ярым. Дини гаиләдә балаларга исем кушканда, аның мәгънәсенә, аңлатмасына игътибар итәләр. Аллаһу Тәала беренче кызны биргәч, без күп уйладык ул исем турында. Аннан соң ул кызга Әминә дип исем куштык. Бу пәйгамбәребезнең анасының исеме Әминә, ләкин аны тәрҗемә кылганда аның мәгънәсе ышанычлы дигән мәгънәгә килә. Исемнәре үзләренә туры килә, дип куана әтиләре. Икенче кызыбызга Гадилә дип исем куштык. Гадилә тугрыклы, менә шундый справедливый диле, гадилле дигән сүздән алына. Гадилле, Гадилә кызыбыз дөресендә дә гадилле, бөтен җирдә гадиллекне тели. Малайлары тугач, исемне сайлаганда аерым шәхесне игътибар үзәгендә тоталар. Аллаһу Тәала өченче бала биргәч, ул малайга без Әхмәт бай дип исем куштык. Әхмәт бай. Әхмәт мактаулы, данлы. Әхмәт бай дип тә йөртәбез без аны, ул үзе дә. Чөнки мин ул балада Әхмәт бай кебек менә шундый меценат, бай кеше булсын, һәм дә бай булгач ул дингә, халыкка, милләткә ярдәмчел булсын дип аны тәрбияләргә тырыштым. Аллаһу Тәала 4нче бала биргәч, тулы кеше булсын дип Камил дип исем куштык. Камил совершенный, полноценный. Белемлеләр һәм тырышлар югарылыкка ия. Мәктәптә бу югарылык медаль дип атала. Шариповларның 2 кызы да мәктәпне алтын медаль белән бетерә алган. Яшьләр Казанның югары уку йортын сайлый. Әминә КФУда белем ала, тарихчы. Ул Казанда иде. Әдилә шунда ук укый, булачак табиб. Мин гимнны призер булгач, әти-әниләр уйладылар. Анда укытырга барарга. Мин КФУга бардым, лечебное дело укырга. Чөнки мин бик яратам химия, биология и анатомия. Әхмәт моңа кадәр гаиләдә бердән-бер малай була. Шуңа да игътибар үзәгендә спорт, дипломнар спортчыда җитәрлек. Мин 9нчы класс укыйм. Беренче гимназиядә Оренбургда спорт яратам, велосипедта йөрим. Кем булырга телисең? Программист. Уңышларга мөгаен бу очракта гаҗәпләнү дә артык дип уйлаучылар да булыр. Алда планнар да зурдан. Докторлык диссертациясын яклау. Әле менә докторантураны тамамлап Болгар Ислам академиясендә 2 ел укып чыктым. Хәзер Аллаһ насип итсә, анда защита көтелә минем ул язган диссертацияны. Әйе, горурланырга сәбәпләр җитәрлек. Шуларның берсе зур бакча. Күрәм, бакчагыз зур. Кем күбрәк бакчада эшли? Бакчада дөресен әйткәндә, хәзрәт. Аннарда даже уже теге традиция иртә белән торганда сразу чыга су сибергә. Мин тик чыгамда әзер әйберләрне җыям. Раббана тәфтүни хасана флях, хасана маканаса. Гомумән сәләтләр нинди генә булмасын, алар барыбер татар гаиләсен иҗади яктан милли итеп үстерә. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безне ниләр көтә, хәзер белербез. Воткинск шәһәрендә балалар өчен мөселманнар лагере. Балалар бик тырышып укыйлар, яратып укыйлар, ошаталар. Үземә дә бик ошый балалар белән эшләргә, балаларны бик яратам. Әлхәмдүлилләх. Мин бик шат шундый лагерлар булуына. Тагын чакырсалар, тагын килергә исәптә, иншаллах. Татар кино берләшмәсе Әмирхан Еники әсәрләренә нигезләнгән фильм төшерә. Әмирхан Еникине гомумән менә ул әлбәттә фәлсәфи язучы, сурәтле тел белән яза, аны кино сценарий итеп эшләү шактый кыендыр. Монда бит аның эш хикәясе алынган. Һәм эш хикәяне тоташтыру өчен сценарист яңа сценарный юллар тапкан.
Удмуртияда мөселман гаиләләрендә тәрбияләнгән балаларның җәйге ялын оештыруны республика мәчетләре вәкилләре үз җилкәләренә ала. Малайлар һәм кызлар җәйге ял итү курсларында дини белемнәрен ныгыта, шулай ук төрле кызыклы чараларда актив катнаша. Балалар өчен шундый ял итү урыны Воткинск шәһәр мәчетендә оештырылды. 4 сменада барлыгы 200 бала ял итә. Тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Воткинск шәһәрендә заман таләпләренә туры килгән яңа иман йорты узган елда ачылды. Дин кардәшләребез хәзер мәчеткә намазларга да, белем алырга да күпләп килә. Балалар өчен мөселман лагере булдырырга да мөмкинлекләр барлыкка килгән. Малайлар, кызлар өчен аерым оештырылган. 4 сменада барлыгы 200-гә якын бала ял итә. Мөселманнарга урын кирәк. Әле безнең илебездә шипши мөселман лагерьлары юк. Һәм без бу лагерьларны бүтән республикалар шикелле, бүтән мәчетләрдә шикелле мәчеттә әзерлибез. Балаларны бергәләп җыеп, алар бер-берсе белән таныша, аралаша, әлхәмдүлилләh. Һәм бер-берсенә карап, тырыша. Мин дә булдырам ди. Балалар лагерга яратып килә. Көтү балаларды оештыручылар. Ижаудан Алия Газизова узган елда лагерда булган. Монда дуслары белән генә аралашып калмый, белемен дә арттыра. Дәресләрдә актив булырга, барысын да аңлап, белеп калырга тырыша. Мин монда инде икенче тапкыр, миңа бик ошый монда. Хәзер бара дәрес араб теле дәресләр бар, хадис дәресен, Кур'ан, әдәп дәресләр. Дәресләр иртәнге якта оештырыла. Сабакларны Әлмәт мәдрәсәсендә укучы студентлар һәм республика мәчетләреннән имамнар алып бара. Балаларны яшьләре һәм белемнәре буенча берничә төркемгә бүлеп укыталар. Мәсәлән, монда бер төркем кызлар ислам дине нигезләрен өйрәнә. Әйдәманнары Фатима Захидуллина. Балалар бик тырышып укыйлар, яратып укыйлар, ошаталар. Үземә дә бик ошый балалар белән эшләргә, балаларны бик яратам. Әлхәмдүлилләh. Мин бик шат шундый лагерьлар булуына. Тагын шакырсалар тагын килергә исәптә, иншаллах. Кызлар гарәп теле дәресләрендә дә яратып шөгыльләнәләр. Өлкәннәр сүз байлыгын үстерә, кагыйдәләрне кабатлап, белемнәрен ныгыталар. Кечкенәләр гарәп графикасы нигезендә язарга һәм укырга өйрәнә. Әйдәманнары Лейла Низамова Әлмәт шәһәре мәдрәсәсендә 3нче курсны тәмамлаган. Гарәп телен мәдрәсәдә үзләштергән. Мин балаларга 4 группага 4 төрле уровень белән укытам. Бәләкәйләргә җиңелрәк хәрефләр өйрәнәбез, укырга өйрәнәбез. Зураклар белән инде уже сүзләрнең тәрҗемәсе белән ятлыйбыз. Анда укырга целый диалоглар ятлыйлар алар. Үзләренә бик ошый инде. Лагерга Удмуртиядән генә түгел, Башкортстан һәм Татарстаннан килүче балалар да бар. Аделия Латыпова Алабуга шәһәреннән. Мөселманнар өчен балалар лагере оештырылуы турында аңа әнисе әйтә. Кыз бик теләп риза була. Киләсе елда да килергә исәбе бар. Монда Коръән дәресләре ошый. Бөтен дәресләр ошый монда. Мин кызлар белән дус. Алар бик яхшы, тәртипле, ярдәмче. Дәресләрдән кала балалар намаз укый. Шәһәр буенча сәяхәт итәләр, кызыклы урыннарда булалар. Йөрергә теләк белдерүчеләр күп булгач, мондый ял итү һәм белем алу курсларын киләчәктә дә уздырган ниятлиләр Воткинск шәһәрендә. Удмуртиядән Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Татар кино берләшмәсе 823 километр дигән фильм төшерә. Ул язучы Әмирхан Еники әсәрләренә нигезләнгән. Күпләргә таныш матурлык, кем җырлады, бер генә сәгатькә хикәяләрен Мәскәү сценаристы Валерия Бакеева берләштергән. Төшерү барышын Эльвира Хөснетдинова да күзәтте. Татарстан язучылар берлеге бинасының бакчасында иҗат процессы гөрли. Шунда ук сценарий турында фикер алышалар, операторлар әзерләнә, камера куя. Ә кырыйда гына фильмның төп героен уйнаучы, Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин ролен кабатлый. Киноның үзенең бик зур спецификасы бар. Аны алдан әйтеп булмый. Гомумән бит булачак фильмны ике генә кеше күрә ала. Продюсер һәм режиссер. Без дә бына киләбез, бер нәрсә аңламыйча, бер нәрсә белмичә шул. Режиссер нәрсә әйтә, шуны гына башкарабыз. Алдагы көннәрне аңламыйча, без монда бит башта финалны төшерәләр, аннан соң иң беренче кадрны төшерәләр, шуңа күрә бер нәрсә аңламыйбыз. Әйтелгәнне генә башкарабыз.
biz. Миңа монда нәрсә шуады, иң беренче мәртәбә без күп фильмнарда төштек бит инде. Беренче мәртәбә монда Мәскәүдәге профессиональный сценаристка заказ бирелгән сценарий язарга. Менә ул теге Амирхан Еникинең әсәрләрен укып, аны бер ниндидер бер формага кертеп, үзенең бер нине калыбына кертеп, менә сценарий язылган, сценарийны укыган вакытта ук инде күренеп торадыр. Бу профессиональ сценарист язган, монда эшләве бик кызык булачак дип. Сценарий авторы Валерия Бакиева русчадан Амирхан Еникинең иҗатын өйрәнүче Гөлфия Гайнуллина тәрҗемә иткән. Илдар Хайруллин җанырган образ Еники әсәрләрендә юк. Ул хикәяләрне берләштерүче. Ришат Гомәр улы Америкада танылган татар язучысы. Ул 823 чакрымда урнашкан авылын сагына һәм кайтырга ниятли. Язучылар берлегендә аны бик зурлап каршы алалар. Фильмда төшәргә татар әдипләре дә чакырылган. Амирхан Еникини гомән менә ул әлбәттә фәлсәфи язучы, бик сурәтле тел белән яза, аны киносценарий итеп эшләү шактый кыендыр. Менә Миләүшә Айтуганова сылтыратты. Ул Язучылар союзы рәисенең роле икән. Ул мин үзем чыннан да Язучылар союзы рәисе булгач, аны роль дип әйтергә мин үзем уйныйм булса. Уйнамыйм инде мин, яшим. Шу кинода яшәргә җыенам. Һәм бик уңышлы булыр дип алданып вәгъдә бирәм. Төшерү процессы әнә шундый шаярулар, көлешүләр белән үрелеп бара. Иҗат төркеме инде бер гаиләгә әверелеп беткән. Фильм өчен 2 режиссер, Татарстанның атказанган артисты Ирек Хафизов һәм Әмир Галияскаров җаваплы. Кинокартинаны июльдә төшерә башлаганнар. Беренче кадрлар Саба районының Кырсабаш дигән авылында эшләнә. Хәзер инде безнең калды менә бу Казанда, әле Казанда барлык урыннарында табып бетерә алмыйбыз. Һаманда эзләнү үстендә, чөнки элеккеге вакыттагы безгә кирәкле поездларны таба алмыйбыз. Чөнки хәзер безнең Казанда элеккеге андый иске паровозларда һәм вагоннарын да берничә тә эзлибез, бер кайдан да табып булмый. Кызганычка каршы. Шуңа күрә менә андый кыенлыклар бар дип әйтәсем килә. Бөтен тудырасы килгән бөтен мөхитендә тудырып бетереп булмый. Фильм 3 чорны берләштерә: 1908, 1942-43 еллар һәм безнең вакытлар. Һәр нәрсә үз заманына туры килергә тиеш. Төп рольләрдә уйнаучы кызларга хәзерге чордагы киемнәрне дизайнер Ләйсән Хаҗиеваның яңа коллекциясеннән алалар. 1908 елга кайтсак, әбиләрдән карадым, авыллардан карадым, монда күлмәкләрне һәм бер күлмәк бар, минем әбинең, әнисенең күлмәге бар. Димәк, ул күлмәккә 100 елдан артык без аны саклап тоттык. Һәм инде Резидә Саяхова шул менә рольдә уйный дигәч, мин аңа шалтыратам: Резидә, синең өчен, менә синең өчен генә күлмәк бар диеп. Ул аңа туры килде. Инде 1943 елга кайтсак, ансы дагын авыр булмады, чөнки мода һәр вакыт әйләнеп кайта, һәр вакыт хәзерге вакытта дагын 40-60 еллар модага кирде. Шуның өчен әз-нәзне тукмаларын туры китереп сайладым киемнәрне. Әмирхан Еники әсәрләрендә сугыш үзе сурәтләнми, тик шул чорның атмосферасы, бу елларның афәте психологик яктан геройлар аша бирелә. Фильмда да шулай булачак. Образларны Татарстанның төрле театрларыннан артистлар тудыра, кичкенә шәкертләрне тапканнар. Гомумән, татар әдәбияты классиклары иҗатына игътибар җәлеп итү кирәкле һәм хөрмәтле эш. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар татарлар тапшыруы игътибар үзәгендә. Сезнең дә татарлар тормышында булган вакыйгаларыгыз, яңалыкларыгыз булса, безгә языгыз. Адресыбыз экранда. Исән-имин яшәгез.